Сәлем қадірлі достар, исәрмісіз құрметлі ижат сөйші тамашашыларыбыз. Вағда еткенімізше бір отна ұту білен елдызлық мезгілері тапшыруы енеден сізні телеэкраннар қаршында жия. Сіз әзір екен, алға тарихқа елтітек. Бүгін саяхатыбыз достар республика бойынша барып, Қонақшыл Көкмара түбегінде тұқтай. Әдірісірегі ижат юлы бойлап біз жер дүниясында тұқтайбыз. Хәм жер дүниясында бірінші болып біздің геройыбыз Улыбка вокаль ансамблі. Әдірісірегі аларның жетекшісі от қазанған мәдәниет қызметкері Лилия Илдус қызы Нұрмеева. Әйдәгіз біз аңа шалтыратайық. Ерақ ораларыны яқын етіп, біз Лилия Илдусыны білен ілімтәге кірдік. Лилия Илдусыны исермесіз қайырлы күннер. Хәлләрегез ничек? Добрый день. Хәерле көн, Марина. Добрый день. Хәерле көн, хөрмәтле хезмәттәшләр, малайлар, кызлар, А также их әти-әниләр. Беренче очракта мин Марина сезгә рәхмәт белдерәсем килә, тапшыруга чакырганыгыз өчен. Мин үз очракта сезне кызыксындырган сорауларга җавап бирергә тырышырмын. Лилия Илдусовна, борчылмагыз, сорауларыбыз катлаулы булмас, тик шулай да миңа да, тамашачыларга да сезнең белән якынрак танышасы килә. 8 яшемә кадәр мин әти-әнием белән Пермь шәһәрендә эшләдем. Тик аннары соң ни өчендер алар Татарстанга күчәргә булдылар, Көкмарага. Һәм шуннан бирле мин бу искиткеч шәһәрдә яшим. в этом прекрасном городе. Шәһәр статусын Көкмара күптән түгел генә алды. Как же я пришла? Минем иҗат юлым ничек башланды? Кайчандыр мин әле кечкенә генә идем, 2-3 класста укыганмындыр. Безнең мәктәпкә агитация белән музыкаль мәктәптән укытучылар килде. Һәм мин узак уйламыйча, мәктәптән соң бер үзем музыкаль мәктәпкә киттем. Үзем музыкаль тестлар үттем, һәм мине бик уңышлы итеп кабул иттеләр. Һәм мин 7 ел музыкаль мәктәптә укыдым, безнең Көкмара сәнгать мәктәбендә. 10 классны тәмамлагач, уку мәсьәләсе тормады. Мин Казанга педагогик институтка укырга кирдем. Ул чакта ул КГПИ дип атала иде. Музыка педагогика факультетына. Ул чакта минем педагог булуым турында уйда юк иде. Вокаль ансамбльләр җитәкчесе булуым турында да уйламадым. Югары курсларда укыганда без Казан мәктәпләрендә практика үтә идек. Һәм миннән яшь белгечтән буларак нәрсәдер оештыруда ярдәм сорадылар. Мин кызларымны, малайларны җыеп, җыр әзерләдем. Һәм без бүген кебек хәтерлим, мир не прост, совсем не прост җырын башкардык. Ниндидер кичәдә булдымы ул, минемчә, бердән ачар булмады. Җәй көне мин Солнечный лагерендә пионер вожатый булып эшләдем. Хәзер бармы ул лагерь, юкмы, белмим. Шулай ук лагерьдә бик күп кичәләр оештырылды. Һәм мин балалар белән концертлар әзерләүдә бик теләп катнаштым. Бәлки, шул чакта ук минем башымда ансамбль оештыру уе барлыкка килгәндәдер инде. И дождь
Белешегездә, Лили дусымны, нинди авырлыклар белән очрашырга туры килә һәм инде ул авырлыклар нинди шатлыклар белән алышына? Нинди авырлыклар эш рәвешендә? Авырлыклар бар инде алар. Төгәл итеп әйтә алмыйм. Тик барсын да җиңеп була. Авырлык ул беренчедән менә балаларны җырларга өйрәтү. Дөрес итеп җырларга, тавышны дөрес чыгарырга, сулыш алу, тавыш өстендә эшләү бик күп вакыт ала. Балалар ансамбльдә бер-берсен тыңлый алырга, тыңлый белергә тиеш. Ансамбль булгач, мин балаларны бер-берсеннән аерылып тормаска өйрәтәм. Икенчедән, менә минем яныма балалар киләләр. Минем фортепианода уйнасым килми, өйрәнәсем килми. Сольфеджиога йөрисем килми диләр. Матур итеп җырласым гына килә диләр. Күпме балалар зуррак, аларның таләпләре дә арта. Шулай бит. Күп тавышлы әсәрләр башкарасы килә. Андай җырлар матуррак яңгырый. Партияларны дөрес башкару өчен ноталарны белергә кирәк. Һәм менә монда авырлык килеп тә чыга инде. Менә балага җыр партиясын бирәсең икән. Ул аны үзе ноталар буенча ятлый. Ноталарны белмәсә бала, аның белән көйне тыңлап ятларга туры килә. Бу менә икенче авырлык. Булай балалар тырышалар. Мин ышандырып әйтә алам, аларның бик яхшы килеп чыга. Алга таба шатлыклар нинди? Нинди инде шатлыклар? Ул нәтиҗәңне күрү, үз эшеңне күрү, куйган максатларыңа ирешү. Бу чыннан да бик шатлыклы. Тагын нинди куанычлар? Әлбәттә, фестиваль вакытында син төнне йокламыйча, телефоныңны кулдан төшермичә, хәбәр көтеп утырасың. Үттекме, үтмәдекме? Һәм менә хәбәр килгәч, ура дип кычкырып җибәрәсең. Тик ярамый. Монда туганнар, якында туганнар йоклый. Шуңа күрә юыну бүлмәсенә чыгасың да, инде шунда рәхәтләнеп без үттек дип сөенәсең. Тагын нинди шатлык? Шатлык ул сине урамда укучыларыңның әти-әниләре очратканда балалары бик теләп сөенеп дәресләргә йөргәннәре турында ишетү. Авырса да барыбер җыр ансамбль дәресенә барасы килә диюләре. Менә шундый шатлыклар. Һәм иң кадерлесе фестиваль белән бәйле, ул син үтүеңне беләсең. Һәм менә сәхнәдән сез, Марина, җиңүчеләрне игълан итәсез. Һәм син ишетәсең. Улыбка төркеме беренче яисә икенче дәрәҗә лауреаты булды дигән чак. Солнцем опаленная, ветром окрыленная, Богом поцелованная земля, ангелом объятая, песнями богатая, небом освещенная земля. Звезды поют в небесах, солнце сияет в глазах. Станем мы ближе, единым мы дышим, дыхание мой Татарстан. Звезды поют в небесах, сияет, станем мы ближе, единым мы дышим, дыхание мой Татарстан. Бәхеттән балкый йөзләр, кирәкми артык сүзләр, йөрәкләр типкәндә бер була.
Кайфешем Лили Ильдусовна. Тагын бер сорау. Дөрес хәтерләсәм, ансамбль оештыру уя сезгә элек яшь чакта Солнечный лагерендә башыгызга килде. Ә менә инде эше кайчан башланды? Ансамбльгә эләгү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нинди сайлаулар үткәрәсез? Так, Димәк, ансамбльне оештырырга карар ничек кабул иттем мин? Бу күптән иде. Балалар сәнгать мәктәбендә зак еллар дәвамында мин хор белән идарә иттем. Һәм бер заман башыма иҗади уй килде. Җырлаучы балалардан ансамбль оештырсам ни булыр микән? Төрле жанрларда җырлап, хәрәкәтләр өстәп шөгыльләнә башласак, костюмнардан чыгышлар ясый башласак, күп итеп концертларда катнашсак. Менә шулай итеп бүгенге көнгә килдем. Вот так и, наверное, пришла и я повторюсь. Кабатланам бик күптән иде. Беренче буыннар гармония ансамбле. Соңыннан иде елмаюлар һәм елмаюлар улыбка вокаль ансамбле. Ничек сайлап алам мин балаларны? Нәрсәне аңлата инде ул сайлап алу? Беләсезме? Элегрәк бәлки сайлап та алганмындыр. Хәзер инде алай түгел. Ничек дип әйтим? Хәзер вакытлар икенче. Балалар киләләр. Мин аларга 1-2 ел үзләрен күрсәтергә вакыт бирәм, чөнки 20-30% материал булса, ишетәм икән мин аларда, эшли башлыйм. Монда беренче чиракта педагогның профессиональ эше булырга тиеш. Балаларга үсәргә мөмкинлек бирәм, эмоциональ яктан күзәтәм. Үссә, эш сөючән булса, бик яхшы. Әгәр эшемнең нәтиҗәсе күренми икән, мин инде әти-әниләр белән эшли башлыйм. Балаларны бүтән иҗади яктан сынап карарга киңәш бирәм. Төркемнәрем күп. Әйтеп беткәнемчә, елмаюлар, улыбка вокаль ансамблендәге елмаюлар иң күбе инде 15-16 бала төркемдә. Әлбәттә, Лили Ильдусовна тапшыруыбыз йолдызлык мизгелләре дип атала, һәм инде созвездие йолдызлык хәрәкәте белән бәйле. Шуннан сорау, созвездие йолдызлык фестивале белән беренче очрашуыгыз кайчан иде?
Ну вот, как я уже сказала выше, что Әйткән идем инде. Минем 2 составлы гармония вокаль ансамбле бар иде. Элек юк иде бит мондый хәрәкәт. Ул 2000 елларда барлыкка килде. Ә без үзебездә Кукмарада катнаштык. Ел сайын уза торган Васил Әхмәт исемендәге конкурс иде. Безнең якташыбыз Васил Әхмәт исемен йөртте конкурс. Безгә ул бик ошый иде. Без бик әзерләнеп, һәр ел лауреат исемен йөрттек. Алга таба төркем белән без Алабугага йөри башладык. Анда да җиңүләргә ирештек. Ә инде 2001 елда без укучым Гөлназ Мансурова белән беренче тапкыр фестивальдә катнаштык. Финалга кадәр уздык, аз гына җитмәде безгә. Менә шундый булды беренче очрашуыбыз. Ә алга таба ел сайын күбесенчә ансамбльләр белән катнашабыз. Һәм әлбәттә, мактану булып тоелмасын, гел призлы урыннар алабыз. Мин бу фестивальнең ветераны дип әйтсәм дә була. Һәм инде киләсе 2021 елда минем сезнең белән бергә булуыма 20 ел. Дождь лил, тепленький дождик, скрывая собой горизонт. Сон нес добрый художник, он затих унес новый зонт. Был сон новой с витрины, и мог плыть ему горизонт. Дождь стал литься слезинкой, ругая дождливший сезон. Зачем старый сон, зонтик новенький мочишь? Меня не мочи, не глупи. Чтоб я не хворал, ты как хочешь, ты мне зонтик лишний купи. Был куплен тогда, и ему зонт отличный, и этому мокнуть нельзя. Кричал он задам, дождичку непривычный: купите мне зонтик, друзья! Прислали тогда 3 зонта в магазину. Художник нам создал такую картину. Любо дорого смотреть, дождь льет, и дождик художник гуляет у мокрых цветов. Но не мокнет художник, над ним 48 зонтов. Над ним 48 зонтов. Вот так! Шын күңелдән котлыйм сезне Лилия Илдусовна, ышандырам, безнең өчен дә созвездие йолдызлы хәрәкәте өчен мондый педагоглар булу әлбәттә зур байлык һәм шатлык. Лилия Илдусовна, менә созвездие йолдызлы хәрәкәте турында сөйләшеп киттек һәм инде безнең гадәти булган сорауыбыз ул созвездие йолдызлы хәрәкәте белән бәйле иң якты мизгел. Сезнең өчен ул нинди? Якты мизгелләр турында мин инде әйткән идем. Ул әзерләнү үзе бу шул кадәр дәртле һәм куанычлы, һәм шулай ук нәтиҗәңне көткән мизгелләр. Үттеңме син, юкмы? Шулай ук үзеңне списокта күрү, үзеңне ишетү мизгеле шул кадәр күңелне җылыта. Тагын бер мизгел ул инде кышкы иҗади сменалар. Балалар белән бергә ял итәргә баруың. Һәм Кырым. Оныта алмаслык Кырымдагы концертлар. Бүгенге көндә дә үсеп беткән балаларым белән без аралашканда искә төшерәбез шул вакыттагы якты мизгелләрне.
дус менә ел сайын сез фестивальдә катнашасыз. Әлбәттә, фестиваль дәрәҗәсе арта. Елдан ел катнашу катлаулыракмы? Ничек әзерлек бара менә шул юнәлештә? Нәрсә әйтә аласыз моның турында? Да, я поняла вас. Сұрауыңызны аңладым, Марина. Әлбәттә, һәр ел сайын фестиваль сәхнәсендә чыгыш ясау авыррак. Чөнки бик якты профессиональ төркемнәр республикабызның районнары, шәһәрләреннән педагогларның, балаларның да профессиональ әзерлекләре күренеп тора. Хөрмәтле жюри әгъзаләрендә шаккаттыру елдан-ел авыррак. Кайчак төне буе җыр әзерләп чыгасың. Менә инде таптым гына дисең, юк икән. Яңа баштан башларга туры килә. Репертуарны табуга бик күп вакыт бирергә туры килә. Монда җырларга гына өйрәтү түгел. Диапазон, тавыш өстендә эшләгәннән соң, сиңа сәхнәдә актер, режиссер булырга да кирәк. Сәхнәдә мөлаем булырга кирәк. Җырны сөйләп бирергә. Без эшләгәндә җырдан ниндидер мини-спектакль булдырырга тиеш. Конкуренция җырчы ансамбль потенциалын әлбәттә үстерә. Ярышу елдан-ел авыр. Тагын бер кабатлыйм. Тик шулай да бик кызыклы. Яңа алымнар эзлибез без, костюмнарда да, җырларда да. Яңа аранжировкалар язабыз. Танылган җырларны яңаша башкарырга тырышабыз. Менә шулай. Чтобы песню сложить, а не легких путях сквозь сны чащи. Жить на земле, значит хочется жить, чтоб понять и постичь мир глаза летящие. Молодость, все может молодость. Не зря душа радостных сил полна. Много нас, счастливых много нас, и все свершим мы для тебя, страна. Жить на земле — это значит дружить и с полночной веселою ясной. Жить на земле — значит что-то свершить и оставить свой след на земле прекрасной. Молодость, все может молодость. Не зря душа радостных сил полна. Много нас, счастливых много нас, и все свершим мы для тебя, страна. Молодость, все может молодость. Не зря душа радостных сил полна. Много нас, счастливых много нас, и все свершим мы для тебя, страна. Инде тапшырылу сафрында гадәттәгечә безнең төп героебыз, кунагыбыз тамашачыларга, катнашучыларга, әти-әниләргә теләкләр юлый. Хәзер сезнең чират. Ну, что же хочется пожелать? Прежде всего, Нәрсә желаю телисем килә? научиться петь. Не нужно Беренче бояться. очракта җырларга Обязательно өйрәнегез, нужно связаться с курыкмагыз. профессиональными педагогами. я думаю. яхшы профессиональ педагоглар белән Хочется, аралашырга чтобы тырышыгыз. быть более решительными, поверить в Кыюрак себя, булыгыз. подняться Үзегезгә над ышанып Это тоже яшәгез. очень главное. Хочется Әти-әниләргә пожелать теләкләр. родителям, чтобы Балалар тормышында понимали актив активную рәвештә часть катнашыгыз. жизни своего ребенка, Баланың интересовались уңышларын күзәтеп успехами, торыгыз. что Ярдәм итәргә количество, тырышыгыз. естественно, чтобы они поддерживали. Педагогам Педагогларга үз чиракта эш сөючән, максатчан укучылар телим. Яхшы әти-әниләр әлбәттә.
хороших родителей. Вот, например, я в свою очередь хочу выразить Мин огромную мәсәлән, благодарность үз своим әти әниләремә родителям. зур Я рәхмәтләремне очень белдерәм. счастливый педагог, и это могу вам сказать совершенно уверенно. У меня Мин бик бәхетле педагог, чын-чынлап әйтә алам. Минем иң яхшы педагоглар, бик яхшы мәктәп, мәктәп администрациясе миңа гел ярдәм итә. поддерживает. У меня хорошие условия работы. Просто Эш чаралары да бик уңайлы. Яшә, шатлан һәм эшлә генә. всем нам. И спасибо нашему главе Сергею Дмитриевичу. Барыбызга да әлбәттә саулык, сәламәтлек. Безнең район башлыгы Сергей Дмитриевичка да бик зур рәхмәт. Мәктәбебезгә игътибар һәм ярдәм күрсәтү өчен. Менә шулай итеп, кадерле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруда ахырына якынлашып килә. Лилия Илдусовнага без чын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез һәм инде әлбәттә улыбка вокаль ансамбле кебек без фестиваль башын көтәбез. Ә сезгә, дуслар, исәнлек, саулык, иминлек телибез һәм бер атнада көтеп калабыз. Пока-пока.